Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Үз регионында сәләтле яшьләрне ничек табарга? Важную роль в работе университет талантов играет партнерская сеть. Бүген бу хакта Удмуртиядә Идел буе федераль округы башлыклары советы утырышында сөйләштеләр. Тулырак Нәзир Нурманов репортажында. Яңгыр суы астында калган фатирлар. Монда спектакль реал. Шигагибскартонда. Ни өчен Биектау районында капиталь ремонт эшләрен сузалар һәм фатирларга килгән зыянны кем каплаячак? Биектау районындагы аеруча үзенчәлекле ремонт эшләрен Айзат Шаймарданов тикшерде. Татарстанга зур су килә. Әзерлек инде бүгеннән үк башланды. 6 секторда йортларны су басырга мөмкин. Әйтмәкәнчә, Бусалмыш, Киндер, Сосновка, Вишневка авыллары. Инде чаралар кулланыла һәм кайда куркыныч зоналар булар хакында тулырак Язрахман. Цирк, театр, кино һәм су анасы фильмының киләчәге турында. Эш бара. Иншалла бу ел безнең 2 премьера булачак. Мәдәният министры белән очрашуда Фәрүзә Мәҗитова булды. Россия төбәкләрендә талантлы яшьләр күп, тик алар читкә китә. Үзебездә калдыру өчен нишләргә соң? Бүген Идел буе округы төбәкләре башлыклары ижауга җыелып, шул сорауга җавап эзләде. Бүгенге утырышта билгеле булганча, һәр төбәк талантны үзенчә ачыклый һәм моның өчен миллионнар тота. Эшне нәтиҗәлерәк итү өчен тагын нишләргә җыйналар? Тулырак Нәзир Нугманов. Доброе утро. Давайте начнем нашу работу. Залда Идел буе төбәкләренең башлыклары тулы составта. Бүген сүз яшьләр турында. Белемле, югары әзерлекле кадрлар булмаса, илне алга җибәреп булмый ди җитәкчелек. Талантлы яшьләр белән эшләү Владимир Путинның май карарларында язылган. Алар белән эшли башлаганчы, сәләтне әле ачыклыйсы бар. Отдельный вопрос, который нам предстоит еще работать. Айрым мәсьәлә сәләтле яшьләрне үз төбәкләрендә калдыру, аларны профессиональ яктан үстерү, моның өчен шартлар тудыру. Чөнки күбесе читкә китү ягын карый. Милли проектларда да шушы мәсьәләләргә игътибар бирелә. Бу өлкәдә эшләмәбез икән, нәтиҗәсе булмаячак. Ежегодно победителями и призерами конкурсов из реестра становится до 1500 человек. Шундый проектларның берсе Татарстанда эшли. Университет талантов дип атала. Ул ел сайын талантлы булган 1000 ярым баланы ачыкларга мөмкинлек бирә. Төрле ярышларда җиңгән укучыларны монда аерым, ягъни шәхси программа буенча укыталар. Шуннан соң яшьләр я билгеле бер оешмага эшкә килә, яки үз эшен башлый. Важную роль в работе университет талантов играет партнерская сеть. Сегодня это свыше 150 организаций. Республикадагы бу система Идел буе федераль округының барлык төбәкләрендә дә өйрәнү өчен тәкъдим ителде. Күршеләрдән алар әйбер дә бар. Удмуртия башлыгы Александр Бричалов Кванториум балалар технопарклары турында сөйләде. Во всех наших городах есть центры от классов робототехники. Мондый үзәкләр һәр шәһәрдә бар диярлек. Система эшли, безнең алда аны камилләштерү бурычы тора. Проблемалары да бар. Укуын бетергән яшьләр эш бирүчеләр куйган таләпләргә туры килергә тиеш. Киңәшмәдә кабул ителгән төп карарларның берсе округның 5 төбәгендә сәләтле балалар өчен яңа үзәкләр ачу һәм инфраструктурасын үстерү өчен федераль бюджеттан субсидияләр булу. Бу исемлектә Татарстан юк. Удмуртиядә Нәзир Нугманов, Эльвира Вахитова, Александр Матросов, Яңа гасыр каналы. Шулай бүген Рөстәм Миннеханов Ижауда Россиянең иминлек советы киңәшмәсендә катнашты. Биредә төп темалар Идел буенда урнашкан оборона сәнәгать комплексы предприятиеләрендә халык кулланылышы өчен югары технологияле продукция җитештерүне арттыру һәм юл хәрәкәте иминлеге. Николай Патрушев сүзләренә караганда, бу Владимир Путин куйган бурычлар. Идел буе оборона сәнәгать тармагында шундый проектларны финанслауның күләме исә 6 миллиард сумнан артып киткән. Юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү белән бәйле эшләрне күзәтү буенча да гомум Россия үзәген булдыру кирәклеген билгеләп үттеләр. Бүген сәләтле яшьләрне таба һәм аларның осталыгын арттырырга ярдәм итә торган проектлар байтак. Мәсәлән, Сириус мәктәбе, университет талантов, беренче бизнесым, эшмәкәрлек фабрикасы, кванториумнар челтәре. Россия күләмендә генә шундый инде 17 проект эшли. Аларда катнашкан Татарстан балалары ничек үзгәрә соң? Тулырак Рания Абдрахманова. Сириус илдәге иң көчле проектларның берсе. Монда берничә ай дигәндә дистәләгән мең кеше фән һәм техника тармагындагы сәләтләрен үстерә. Анда Татарстан яшьләре дә укыдым. Шуларның берничәсе Казанның инженер лицее укучылары. Я стал более сильнее разбираться в физике. Мин математика, физиканы яхшырак аңлый башладым, чөнки проект шундый асылларга кагылышлы иде. Әлеге конкурс мине командада эшләргә өйрәтте. Миндә идарәче сыйфатларын арттырды. Так как мы создавали физико-математическую модель. Физика-математика моделен уйлап тапкач, шушы фәннәрне яхшырак укый башладым.
аңладым, монда үз юлын таптым дисәм дә була, чөнки киләчәгемне нинди юнәлеш белән бәйләячәгемне аңладым. Гөлнара Шәмсиева да үз юлын шушындый проектларның берсе аша табан. Татарстанның эшмәкәрлек фабрикасыны гади хатын-кыз һәм әнидән бизнес-вумен итә. Фабрика предпринимательства килер алдыннан минем әле идея шикелле генә иде. Монда килгәчтән уже менә тәҗрибәле наставниклар алар инде үзләре юл куеп җибәрделәрме дип шулай әйтим инде. Әлеге проект инде 5 меңләп кешегә бизнеста үз урынын табырга ярдәм иткән. Бүген эшмәкләр фабрикасы 10 районда эшли. Без булышабыз яңа эшмәкләргә җибәрергә, бизнесны беренче акчага килергә. Монысы Әлмәт кванториумын биредә бер үк вакытта 1000-нән артык бала квант түгәрәкләрендә шөгыльләнә. Мин бу юнәлешне өметле булганга сайладым, киләчәктә дә үземне шунда гына күрәм. Кванториум ул үсеп килүче буынга илнең иң яхшы вузларына керергә ярдәм итүче, яңа белгечлекләргә өйрәтүче мөхит. Республикада акыллы һәм иҗади балаларның талантын үстерү өчен концепция бар. Ул перспектива дип атала. Владимир Путин үзенең февраль юлламасында мондый проектларда катнашучы балаларның санын миллионга арттыру бурычын куйды. Рания Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Ферик Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстан язгы ташуга әзерләнә, көннәр җылы тора. Димәк, бүгеннән уяу булырга кирәк дигән сүз. Коткаручылар эвакуация урыннарын билгели, елгаларда ташу суларына киртә булырдай урыннарны да чистарта. Республикада 200 торак пунктны су басу куркынычы бар. Нинди эшләргә инде кирешкәннәрен Нияз Рахман күрде. Снег лежит, вот, я никуда его не сбрасываю. Кор күзгә күренеп, Реди Казанның Константиновка бистәсендә яшәүче Александр Колесов, ул янәшәдәге Ветлянка елгасы тирәсендә яши. Разливалось раньше. Элек елгада су күтәрелә иде. Монда 15 ел элек булган ташуларны хәтерләйм. Мондый хәлләр кабатланмасын өчен коткаручылар һәм тиешле хезмәтләр ярдәмгә килә, елганы тикшереп, куркыныч урыннарда эшләр алып баралар. Зур су төшкәнче Казан тирәсе елгаларында инде бүгеннән әзерлек эшләре башланды. Хәзерге вакытта күргәнегезчә Кул Константиновка бистәсендә бара. Монда исә елгада ташуга киртә булырдай агачларны өскә күтәрәләр. Зур елгалар гына түгел, Казан тирәсендә куркыныч тудырган шәхси секторларда байтак коткаручылар. Һаваның кисәк кенә җылыну аркасында шәһәр авылларында, шәһәр тирәдә авылларда куркынычлы очраклар булырга мөмкин дип әйтәсе килә. Төгеләр әйткәндә, менә бүгенге көндә шәхси секторда йортларны су басырга мөмкин. Әйтеп киткәнчә, Бусалмыш, Киндер, Сосновка, Вишневка авыллары. Казан зур су килүгә әзер. Эвакуация кирәк булса, махсус урыннар да билгелиләр. Константиновка бистәсендә, мәсәлән, кунакханәнең шундый пункт булуы бар. Халык кабул итәрдәй урын Казанда 12. Монда 300 кеше урнаштырабыз. Кайларда киләчәк алар? Бу Советский районнан. Константиновка бистәсендә яшәүчеләр үзләре зур судан курыкмыйбыз диләр. Су басу куркынычы бар диләр. Менә су басу. Мин курыкмыйм. Юк, куркыныч түгел. Зур су бер елында Татарстанны урап узмый узган ел Кайбышта бурынды кабулы су астында калды. Ул вакытта 27 торак пункт зыян күрә, хәтта мал туарларда һәлак була. Коркыныч зонага быел 200-дән артык торак пункт керә, анда 16 меңнән артык кеше зыян күрергә мөмкин. Язгы су басулар күп булса, республикада 200-дән 9 авыл хуҗалыгына су керергә мөмкин. Шушы су басуга каршы чараларны үтәп өчен республикада 15 меңдән кеше исәбендә вакытлыча гешмалар булдырылды һәм өстәмә 3 меңдән машиналар әзерләнде. Республикада елгалар чистартылган, ярлары ныгытылган, су юллары ачык диләр. Нияз Рахман, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Табигатьтә кыш белән яз тартыша, иртәгә юеш кар, көчле җил, көндез температура -3, +2 градус. Татарстанда һава торышы тотырксыз булып кала бирә. 13 мартта буран булуы да көтелә. Җил көньяк-көнбатыштан секундына 15-20 метр тизлектә булачак. Юлларда исә бозлавык, зинһар саклыгыз. Гадәттә, язын су астан баса, менә алдагы сюжетыбыз геройларын исә өстән. Биектау районының Бимәр авылында 2 катлы торак йортта капиталь ремонт эшләре халыкта ризасызлык уятты дип әйтү ул йомшак булыр иде мөгаен. Иске түбәне кубарып атканнар, яңасын ябу 2 атнага ук сузылган. Нәтиҗәдә куеп яуган карлы яңгыр фатирларга үтә. Азат Шаймарданов килгән зыянны кем каплаячагын ачыкларга да тырышты. Монда абыйлар су чыкты менән гипсокартонда. Бойда. Бу светильникны алдым да, су кыйлды миңа. Душ кебек. Рина Шаймарданов фатирына хәзер кабат ремонт кирәк, ул түшәмнән идәнгә кадәр юеш. Идәнгә. Суымда булды. Бөтен сум. Күрше Светлана фатирында диварлардагы обойларның барысы да кубып беткән диярлек. Түшәмнән һаманда су тамчылап тора. Все ведра уже наготове. Ждем очередного дождя или снега.
Биектау районының Бимер авылындагы 2 катлы торак йортта бу мәхшәр 2 атналык башлана. Капиталь ремонт ясаучылар иске түбәне кубарып атканда, вәссәлам, түбә бүгенгә кадәр эшләнмәгән. Соңгы көннәрдә яуган карлы яңгыр сулары фатирларга үтеп керә. Хәзерге вакытта акырын гына булса да, түбәдә эшләр бара. Менә шушындый парны изоляцияле торган пленка, материал белән аны тышлаганнар, ләкин менә шушындый араларда бушлык, ләкин моннан төшкән яңгыр фатирларга үтә. Ни өчен түбәне вакытында эшләмәгәннәр? Төзүче оешма Барселетстрой прорабы табигатькә сылтады. Нәрсәгә тоткарланды шушы 2 атнага? Без бу объектта күп мусор булды. Җиттердек, анары түшәмне эшләдек. Юк, аны кешеләргә, фатирларына яңгыр үткәрмичә эшләп булмыймы? Потому что погода так влияет. Ләкин төп сорау фатирларга килгән зыянны каплаячаклармы, чөнки ремонт өчен саллы чыгым китәчәк. Жильцов мы как бы пытаемся успокоить, что мы... Монда яшәүчеләрне без тынычландырырга тырышабыз. Түбә эшләнеп беткәч, төзүче оешманы фатирларга килгән зыянны капларга мәҗбүр итәчәкбез. Һәр фатирны карап чыгабыз. Обои купим сами, поклеим. Я говорю, вы мне купите обои. Обойлар сатып алып, үзебез ябыштырабыз ди прораб. Иң ушызылсын уллары миңа кирәкми, түшәм өчен гипсокартон китерәбез ди. Монда кергә минем хезмәт юкка чыга бит. Төзүчеләр инде бер атна эчендә түгәне эшләп бетерергә вәгъдә бирде, ләкин бу да әгәр дә мәгәр һава торышы яхшы булсага кайтып калды. Биектау районыннан Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда хайваннарга нодуляр дерматитка каршы вакцина ясый башладылар. Вирус 2 ел элек Оренбург өлкәсе белән Башкортстанда теркәлгән иде. Ул республика чигенә үтеп кермәсен өчен бу сезонда да чарасын күрәләр. Бу иммунитетны күтәрү максатыннан эшләнә. Айрат Мифтахов сыерларга нодуляр дерматитка каршы вакцина ясарга әзерләнә. Терлекләргә даруны Владимир шәһәреннән алып кайтканнар. Вакцинаның көче 1 елга исәпләнгән. Быел аны малларга 2нче ел рәттән кадыйлар. Биектау районының Зуркавал авылдагы фермада 300ләп сыер көн сайын 4 тонна сөт савалар. Шуңа да малларның сәламәтлеге 1нче урында. Без терлекләргә иммун системасына әзрәк нәшүшауры карата туру чарасын күрәлсәк, biz инде бүгенге көндә бәхетле. Менә бу авырулар килеп чыкмасын киләчәктә. Без шуның өчен йөрибез. Нодуляр дерматит 2015 елда теркәлә. 2 ел элек ул күрше Оренбург өлкәсе белән Башкортстанга да килеп җиткән иде. Татарстанда вакытында саклык чаралары күрергә тырышалар. Файдасы сизелә, файдасы сизелмәсә, алай үтмәсе, күрәсез, шиттә авыртулар бик көчле. Шуңа күрә бөтенесен ясатабыз. Башта вакцина колхоз, агрофирмалардагы малларга ясалса, соңрак чират шәхси хуҗалыкларга барып җитә. Вакцинация башладык январь ахырында, февраль башында. Менә сельхоз оешмаларны инде без тамамлап киләбез. Бөтенесе хөкүмәт тарафыннан бирелгән. Вирус кеше өчен куркыныч түгел, әмма мөгезләре терлеккә йокса куркыныч тудыра диләр. Нодуляр дерматит килеп чыккан чакта ул малларның сулы ыштын органнарына килеп керә һәм үлемгә кадәр китергә мөмкин. Шуңа да вакытында вакцина ясау мөмкин. Хәзерге вакытта инде Татарстанда терлекләрнең 70%-на вакцина эшләнгән. Калган 30%-ы якын көннәрдә ясалырга тиеш. Биектау районыннан Руслан Хусайнов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Юқы қошу юл халакатларына, хәтта инфарктка китергә мөмкин. Бик начар эш, крепкий чай, кофе. Ничек юқыны туйдырырга? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Кышкы универсиада төгәлләнде, медальләрне санар вакыт. Без бик горур тарихны ясыйбыз. Кышкы универсиада Казанга юллап кайтылган медальләрнең берсен Илдар Сафиуллин да күрде. Соңгы арада халкыбыз шүп өчен түләүнең кыйммәт булуыннан зарлана. Хезмәт күрсәтү дәрәҗәсе шул килеш калды, әбәе артты дип Татарстанлылар депутатларга хатлар язалар. Проблеманы бүген Дәүләт Советының президиум утырышында да күтәрделәр. Җәмгыять өчен көн кадагында торган шүп мәсьәләсен уртага салып сөйләшү кирәк, тарифларны яңадан карарга туры килмәгәй дип килештеләр. Алайда утырышта парламентның чираттагы сессиясен дүшәмбе 18 мартка билгеләүне кичектереп тормадылар. Дүшәмбе көн булуын исәпкә алып парламент рәисе барлык депутатларга да утырышта катнашырга кушты. У кого-то планерки, у кого-то понедельник. Просьба, значит, заранее провести эти мероприятия, чтобы принять участие в заседании Государственного совета.
Лукойл кабаттан ярдәм итәчәк оешма инде 10-нчы ел рәттән социаль проектларны гамәлгә ашырырга булыша. Бу шишмәләрне төзекләндерү, спорт майданчыкларын төзү, хәйрия фондларын булдыру. Моның өчен быел 25 миллион сум акча каралган. Җиңүчеләр сентябрь аенда игълан ителә. Конкурсның асылы нидә соң? Алия Хәйретдинова шул хакта. Яшенька, мой хороший, а что это у нас вот сахарочек? Яшенька туман мечта. Бу атлар зоопаркта яшәп кенә калмый, алар монда дәвалый. Нык сыртларында ДЦП белән авыручы балалар тернәкләнә. Былтыр ипотерапия социаль проекты Лукойл компаниясе оештырган конкурста грант тота. Акчалар авыру балаларны кабул итү йорты һәм манеж төзүгә тотыла. Елга 24 бала ипотерапия үтә ала, көнгә инде 4 бала була. Әлбәттә бу күп түгел, ләкин киләчәктә бу эшне без зурайтабыз. Конкурсның 9 еллык тарихы бар. Шул вакыт эчендә 1200 социаль проект җиңү яулый. Аларны гамәлгә ашыру өчен 220 миллион сум акча тотыла. Юбилей елында 3 номинация игълан ителде: экология, спорт һәм рухи мәдәният. Заявка она должна быть действительно проговорена. Конкурска җибәреләсе проект район җитәкчелеге белән киңәшләшеп эшләнсә отыштырак. Нигездә ул халыкны борчыган өлкәләргә юнәлтелергә тиеш. Монда дәүләт шәхси партнерлык та бар. 30% ул проектта катнашучылар үзенең акчаларын күрсәтергә тиеш. Ләкин бу хәйрия буенча, благотворительность буенча ниндидер чыган акча, ләкин бюджеттан акча, аннарсын калган акчаны грант буенча аны Лукойл җәмгыяте Редтак грантлары аша алырга мөмкинчелек бу конкурс тудыра. Проектларны сайт аша 31 июльгә кадәр җибәреп була. Җиңүчеләрне сентябрьдә игълан итәчәкләр. Бәйгедә һәркем катнаша ала. Иң мөһиме социаль проект булдыру, аның асылында исә татарстанлыларның тормышын аз гына булса да яхшы якка үзгәртү. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Муса Җәлил премиясе лауреатлары билгеле булды. Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивален оештырып, театр сәнгатен үстерүгә өлеш керткәне өчен ана Камал театрыннан Нияз Игламов һәм Илфир Якупов ала. Икенче премиягә Муса Җәлил иҗатын өйрәнүгә зур өлеш керткәне өчен шагыйрь Канафи Бадыйховия. Әлиф хореография спектаклендәге хезмәте өчен Нурбәк Батулла бүләкләнә. Шулай ук Айдар Сөләйманов Җәлил премиясенең быелгы лауреаты. Татарстанда театр әһелләренә ярдәм фонды булдыру, яшь артистларына район театрларына эшкә кайтарту, гастрольләр тамашачы өчен театраль мөхитне үзгәртү. Театр елындагы яңалыклар турында бүген мәдәният министры Ирада Аюпова журналистларга сөйләде. Очрашуда Казан циркының яңа җитәкчесе һәм тиздән прокатка чыгачак Су анасы фильмы турында да сүз булды. Бар гомерне уйлата торган театр хәлләре Фәрүзә Мәҗитовадан. Мәдәният министрының журналистлар белән мондый форматта беренче аралашуы түгел. Бу елы театр елы, цирк, кино турында сүз барды. При Союзе театральных деятелей будет создан фонд поддержки. Министр Татарстанның театр әһелләренә ярдәм фонды булдырылачагы турында белдерә. Гомер буе сәхнәдә уйнап, хәзер лаеклы ялдагы артистларга булышлык күрсәтү өчен кирәк ул. Ә Казан үзәген театраль үзәк итү бурычы тора. Әйбәт булыр иде, әгәр дә андагы үзәкләр безнең Казан үзәген ул мәдәни үзәк буларак танытса. Островский урамындагы Казан рус яшь тамашачылар театры урам театрына әйләнәчәк. Реставрация планы әзер. Халыкка тагын да якынрак булу өчен бу. Ә кече шәһәр театрларына үсеш һәм үз-үзләрен күрсәтү кирәк. Быел алар гастрольләргә ешрак чыгачак. Соңгы да җәмгыятьтә һәм масса күләм мәгълүмат чараларында Тинчурин театрын җыр театры итеп үзгәртү турында күп кенә имеш йөрде. Бүген бу турыда мәдәният министры үз фикерен белдерде. Моңарчы театр ничек эшләгән булса, киләчәктә дә шулай эшләвен дәвам итәчәк, үзгәрешләр аңа кагылмаячак. Иншалла бу ел безнең 2 премьера булачак. Беренче премьера ул Башмагым. Әлеге очрашуда журналистлар бу көннәрдә прокатка чыгачак Су анасы фильмы турында тәнкыйть фикерләрен әйтте. Фильмның режиссеры Алексей Барыкин шушы залда булып чыкты. Бу сезнең субъектив фикерегез. Казакстанда ул 7сеннән прокатка чыкты. Бик яхшы фикерләр. Театрларны, мәдәни мөхитне яңарту, үзгәртү турында үзенчәлекле фикерләрне һәркем интернет аша юллый ала. Фәрүзә Мәҗитова, Андрей Зендальцев, Яңа гасыр каналы. Иртән торып, төнлә йоклап китеп булмый. Дөньяда яшәүчеләрнең 30-45% йокысызлыктан интегә. Бу эш сыйфатына гына тәэсир итеп калмый, инфаркт, инсульт, хәтта онкологик чирләр китереп чыгара. Рульгә талчыгып утыру автомобильне исерек килеш йөртүгә тиң икән. Сәламәт кеше тәүлегенә ничә сәгать йокларга тиеш? Айгөл Бәдретдиновадан язгы киңәшләр.
Телефон шалтыраған тауышқа уяну үзе бір зор батырлық. Түнгі бірде ятып, ертеңгі 7-де тұрып, әлбәттә йокы туймый. Һәм шулай күн сайын, атна сайын, һәм кай вакытта гомере буе. Ә урамда мондый һава торышы булганда айруча кыен торсаң да уянып булмый. Кофе ищем. В целом постоянно спать хочется. Именно в погоду такую или вообще? В погоду. Когда солнце, все равно настроение поднимается. Тормошның сәбәпләре влияет итә кешегә. Чем питаешься, как себя ведешь, какие программы смотришь. Ә мондый халәттә иң куркынычы машина йөртү. Йокы туймыйча рульгә утыру, исерткеч эчемлекләр кулланып утыруга тең. Юл йөрү кагыйдәләренең 2.7 пункты буенча арган килеш рульга утыру тыела. Моның өчен 1000 сумнан 3000 сумга кадәр штраф каралган. Узган ел 700 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Быел гына да Татарстанда 130 автобус һәм йөк машинасын йөртүчегә ял һәм йокы режимын бозу өчен штраф салына, арганлык дәрәҗәсен тахограф белән үлчиләр. Эштә исә кемдер кофе эчеп кытыла, кемдер шоколад ашый, ә кемдер витаминнар эчә. Әмма бу гына проблеманы хәл итми ди белгечләр. Бик начар эш, крепкий чай, кофе. Куе чай һәм кахва эчү проблемага күз йому гына. Йокы җитәрлек булырга тиеш, юкса катлаулы инсомник авырулар барлыкка килә. Йокысызлык шуларның берсе. Сәламәт кешегә көненә 7-8 сагать йокларга кирәк. Кызганыч бу күпләргә эләкми. Мәсәлән, Япониядә халык гомеренең күп өлешен эштә үткәрә. Шуңа да анда инемури практикасын кулланалар. Эштә 20-25 минут йоклап алу эш сәләтен 37% арттыра. Стандартная процедура, которая может быть связана с, например, определением причины бессонницы. Йокы режимы бозулуның сәбәпләрен Казанда да ачыклап дәвалыйлар. Төрледән-төрле усуллар бар. Иң мөһиме вакытында табибка мөрәҗәгать итү. Мы подбираем либо медикаментозную терапию, либо... Дарулар эчүдә психик релаксация алымнары да булыша. Дәвалану һәр очракта индивидуаль. Йокы һәр нәрсәдән дәва дип юкка гына әйтмиләр. Ашау, эчү җитеп бетмәскә мөмкин, әмма йокы туярга тиеш ди табиблар. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. 25 спортчы, 25 медаль. Татарстан спортчылары кышкы универсиададан шундый байлык белән кайта. Бүген Красноярскида студентлар уеннары ябылды. Ярыш хуҗасы буларак чыгыш ясаучы Россия җыелма командасы искиткеч югары нәтиҗә күрсәтте. Студентлар уеннары Татарстанга нәрсә бирде соң? Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Тагын бер тарихи спорт вакыйгасы тәмам. Россиядә беренче тапкыр узган кышкы универсиаданың ябылу тантанасы мавыктыргыч тамаша итеп оештырылган. 10 көн 3000 спортчы, 76 комплект медаль. Гомуми исәп буенча Россия җиңүче. К этому событию мы готовились почти 6 лет. Сделали все, чтобы гости и участники соревнований почувствовали тепло и гостеприимство России. Ил җыелмасында чыгыш ясаучы 25 татарстанлы да медальләргә ия булды. Кайберләре Казанга кайтырга да өлгерде. Менә ул Красноярскида узган кышкы универсиадада Татарстан спортчылары яулаган медальләрнең берсе. Татарстанның синхронлы фигурлы шоу командасы анда 3нче урынга лаек булды. Әлеге медаль үзенчәлек итеп эшләнгән һәм аннан чын мәгънәсендә җиңү рухы беркелеп тора. Әлеге медальнең хуҗасы Казан кызы Әдилә Шәрәфиева. Әдилә студентлар уеннарында призлорын яулаудан тыш бүген югары уку йортына белем алырга килергә дә өлгергән. Әдилә, әйтеп китсәгез, менә универсиада үткәч җиңү шатлыгыннан тынычландыгызмы әле? Бераз тынычланып та киттек буга инде, чөнки без икенче көн инде мин укуга җөрим. Кире үз хәлебезгә кайттык. Гомумән Татарстан спортчыларының барысы да кышкы универсиадада медаль алды. Сноубордчы Милина Быкова белән чаңгычы Христина Мацокина алтын һәм көмеш белән бүләкләнде. Владислав Хазарин исәбендә көмеш һәм Александр Сорокин белән Владислав Веселов универсиада чемпионнары булып танылды. Владислав Веселов иң яше 4 көн элек аңа 19 яшь тулды. Динамо Казан туплы хоккей командасы уенчысы ул. Каждый раз старался показать свою лучшую игру и приложить все свои. Мин универсиаданың һәр уенында иң югары нәтиҗә күрсәтергә тырыштым. Һәм биредә катнашуыма бик шатмын, чөнки мин зур тәҗрибә тупладым дип уйлыйм. Татарстан универсиадада югары нәтиҗәгә ирешкән Россия төбәкләренең берсе. Казанның Идел буе спорт һәм туризм академиясе студентлар уеннарындагы җиңүләр буенча лидер. Чираттагы кышкы универсиада 2021 елда Швейцариянең Люцерн шәһәрендә үтәчәк. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин таныштырыр. Илдар, хәерле кич, нинди кызыклы яңалыкларым бар? Хәерле кич, Фәнис. Безнең спортчылар универсиададаган түгел, башка халыкара ярышларда да медальләр яулый. Булар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Россиянең студентлар хоккей җыелма командасы 2019 елгы кышкы универсиада чемпионнары булып танылды. Әлеге уңышта Татарстан егетенең дә өлеше зур.
Кышкы универсиаданың йомгаклау көнендә хоккейчылар финалда көч сынашты. Хәлиткеч уенда Россия һәм Словакия коллективлары очрашты. Хуҗалар составында Татарстан хоккейчысы да чыгыш ясый. Ул Әлмәтнең Нефтяник клубы вәкиле Александр Сорокин. Нәкъ менә безнең егет башкарган дубль нәтиҗәсендә россиялеләр ярымфиналда Канада командасын җиңгән иде. У нас хорошая, сильная команда. Безнең команда бик бердәм һәм көчле, тырышып, бөтен көчне куеп уйнадык. Җанатарларның ышанычын акладык. Шуңа күрсәткеч безнең файдага да инде. Финал уены аеруча катлаулы булды. Исәп россияләр файдасына 2-1. Шулай итеп хоккейчылар милли җыелма командага 41-нче алтын медальне китереп кышкы универсиадага ышанычлы җиңү ноктасын куйды. Татарстан спортчысы Никита Шлейхер суга сикерү буенча халыкара дөнья сериясендәге 2нче этапта көмеш медаль яулады. Ярыш бу көннәрдә Пекин шәһәрендә үтте. Республикабыз егете микс трендә 10 метр биеклектә колынчадан сикерү буенча Юлия Тимошенко белән чыгыш ясады. 5 сикерү нәтиҗәсендә Россия дуэты бары тик ярыш хуҗасы Кытай спортчыларына гына оттырды. Бронз медальләр Канада вәкилләрендә. Франциянең атаклы тренеры Зидан яңадан Испаниянең Реал командасына кайтты. Җанатарлар хәзерленнән зур җиңүләр көтә. Клуб җитәкчелеге алдагы 2 тренердан канәгать булмыйча, аны чакыртып 3 елга килешү төзей. Зиданның максаты Реал Мадридны кабат лидерлар рәтенә чыгару. Легендар футболчы 2001-2006 елларда әлеге клубта уйнап, аңа шактый җиңүләр китергән спортчы. 2016 елда тренер да була. Аның белән команда Чемпионнар лигасында 3 тапкыр, УЕФА Суперкубогында 2 мәртәбә җиңүгә ирешә. Зидан 3 тапкыр дөньяның иң яхшы футболчысы булып танылган. Реалда уйнавы өчен аңа 2001 елда 75 миллион доллар түләгәннәр. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава тырыша. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтелисезме? Данил Майстерымны чынга ашырыр. Данил сызык master.rf. Телефон 2 167 166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә баулы Азнакайда җепшек кар көтелә. 1 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Таныш, Лабугада карлы яңгыр булу ихтимал, температура 2 градус. Төньякта Минзәлә, Әгәрҗә Менделеевскида шулай ук җепшек кар яучак. 2 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта карлы, температура 0 градус. Болгар буй Чүпрәледә кар яуып итәчәк, 1 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда шулай ук җепшек кар булу ихтимал. 2 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Һава торышының механичесе Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Остеохондроз, буйсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы, 0 градустан 2 градуска кадәр җылы. Көньяк батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Көндез магнит бураны булу ихтимал. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшырудың иганәчесе семейный копилка кулланучылар кооперативы. Вакыт бара керемегез арта. Казан Чистай урамы 55-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 239 17 36. Милые женщины, потребительский кооператив «Семейная копилка» поздравляет вас с Международным женским днем и объявляет акцию. Только с 11 по 13 марта действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.